Сәлем, дуслар, эфирда яшьлек тавышы тапшыруы. Зәңгәр экраннар алдында сезне кабат мин Диана Тажетдинова сәламлим. Бер атна узып та китте, димәк, хит парадыбызның яңа җырларын, җиңүчеләрен билгеләр вакыт җитте. Шул арада резидентларыбыз белән балачак турында сөйләшербез. Җырчыларның бүген дә балачакта булган, оялып искә ала торган вакыйгалары бар микән? Хәзер белербез. Киттек. Ни кызганыч, сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән сау булашабыз. Әлеге клипны соңгы тапкыр карабызык. Бер күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Атна сайын сезгә яңа клиплар тәкъдим итеп киләбез. Бу тапшыруда искәрмә түгел. Яшьлек тавышында премьера карыйбыз һәм 13:20 номерына тавышлар юлыйбыз. Әйтәле миңа, кайдале син, һәм кайда йөрәмсең мин? Кайчан безнең күзләр очрашыр, ике йөрәк бер-берсен табыр. Миңа кирәк синең җылы кулың, һәрчак синең янымда булуың. Миңа кирәкми читке эше, син минем чынга ошмаган төшем. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Арасында эзлимен сине, син дә шулай ук эзлә мине. Йөрәк тынычланмый сине тапмасам, әгәр мин сине күрә алмасам. Күрсәтерсең миңа юлыңны, кинәт сузарсың кулыңны. Мин сиңа эндәшермен, син минеке диярмен. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Йөрәк тибәр синең өчен, булыр идең минем көчем. Һәрчак янәшәмдә булсаң, эндәш миңа җылымны тойсаң. Динара Юсупов белән Руслан Тимерлановларга да чират җитте. Руслан мәктәптә укыганда дәресләрдән кача торган була. Сугышу, тәрәзәләр вату да булган, хәтта акчага концертлар оештыру, булар барысы да бәләкәй Русланга бик таныш. Ә Динара исә чын леди, тойнак, акыллы кыз булып үсә. Шук Руслан һәм леди Динара өчен тавышлар юлламый калмагыз.
как ты? Нормально? Сидят, блин. Ты победишь. İşemişiz. Alma. Birinci tapqir ko'rib g'ashiq bo'ldim men senga, yuragim yonar. Xayoling sening kimda sening o'ylaring, ayt endi menga. Юкка дустым тырышма, уйларында әлі сүю мөхәббәт түгел. Теләгән алтын алма, әгәр булса кулымда, бәлки күз күрер. Alma бақшамда өскен алма, бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Alma бақшамда өскен алма, бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Vədə birəm singə, alıb birergə yıldız zəngər күкәрдән. Əgər tilagin bulsa, бүләк итермен сиңа, көмеш яқты ay. Уздырма вакытыңны, хәзер инде буш сүзләргә бүтән ышанмыйм. Исбатла сүзләреңне, йөрәгем теләкләрен тормышка ашыр. Alma бақшамда өскен алма, бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Alma бақшамда өскен алма, бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Alma, kızıl alma. Alma бақшамда өскен алма, Gel alma, бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Ай canım ay sen yaşadığı minha, yokum yoku tuğul, kanatlar kunel, şaşa tipe yürek, sine kutu. Alma baqşamda üsken alma, Бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Come on. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, Қызыл алма. кирәкми айфонлы алтын алма. Alma. Кішкене шақта Ринат Бадретдинов кактус тешләгән. Қызық иде. Шүлдә адашучылар кактустагы су ярдәмендә исән калырга мөмкин дип ишеткән идем, дип сөйләде ул. Нәтиҗәдә егет кактусның энәләрен кисеп чыккан. Кактусның сулары җырчыга ошамаган ахрысы. Яхшы уш алгансың, Ринат. Әлеге синең җырыңны тыңлап узыйк. Кайттым тагын, бик сагынып бала шакларны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче мичтә ушакларны. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем,
естек, шуңадыр да мұңлы жырлыбыз. Сағышларны бассын әлеміне, біздің шушы мұңлы жырыбыз. Әй өрнегім менем, ғазиз туған ауылым өрнегім. Сенен матур güzelірек жеріне, мен бір тойларда да көрмедім. Ауылдашлар хәл белешіп тұрып, ешрак қайтып туған яқларға. Ауылыбыз урамында қалған, сағындырған бала шақтарға. Әй өрнегім менем, ғазиз туған ауылым өрнегім. Сенен матур güzelірек жеріне, мен бір тойларда да көрмедім. Әй өрнегім менем, ғазиз туған ауылым өрнегім. Сенен матур güzelірек жеріне, мен бір тойларда да көрмедім. Сенен матур güzelірек жеріне, мен бір тойларда да көрмедім. Әй өрнегім менем, әй өрнегім. Сенен матур güzelірек жеріне, мен бір тойларда да көрмедім. Стереотип бар. Имеш малайлар гына вазып ата, сугыша, дәресләрдән кача. Булмаганны сөйлиләр, кызлар да мондый гамәлләрне бик еш эшли. Әйеме Чулпан? Сез Чулпан өчен тавышлар юлытыргыз, ә без сезгә аның җырын тыңлатырбыз. Сиңа жаным, сыңгы хатны йылы-йылы әрнеп язам. Сине шашып сөюләрем булды микән минем хата. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Янәшәңнән бара алмыйм, син минеке булмаганга. Рәхәтләнеп кыша алмыйм, онытылып яратсам да. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Теләгәндә күрә алмыйм синең назлы күзләреңне. Синсез яшәү түгел, белмим озакка түзәрменме. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син
Мөршиднең бары син бәхетле миңа кыен Онытма син мине бары Син бәхетле миңа кыен Онытма син мине бары Онытма син мине бары Филүс Бөркетнең балачактагы шуклыгы 30 яшенә кадәр дәвам итә. Әйе, дуслар, мин ялгышмадым. Филүс кечкенә вакытта шаярып кына тәмәке тартып карый һәм 30 яшькә кадәр әлеге начар гадәттән котыла алмый. Яшәргә киңәшем шул. Тәмәке белән уйнамасыннар ди ул. Ә минем сезгә киңәшем Бөркет өчен тавышлар юллагыз. Жылы йорт кирәкми Күңелем гөлтәли Ай нурында төннәргә китәргә Явазлык күздә юк Җан әрнүдә юк Бүрегә зирәклек гасырлардан килә Күңелемдә минем рухи гөреш яши Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла Яратам бәлки ай нурлары чакыра Балаларны сөеп Янәшәдә булып Тормыш авырлыгын шишеп яшим мин Азатлык сөючән Хыял диңгезендә Бөркет кебек күккә очар идем мин Саф бәхет миннән бәгерем сорама Киң иреклегемне зинһар бәйләмә
kebek canım Güllerge uğurli Келесі резидентimiz Алсу Самигуллина. Аның жыры көңіліңізге хуш келсе, 13-20 номерына тауыш 096 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Яки TMTV каналының официаль сайтына кіріп, тавыш бирегез. Исегездә тотыгыз, кемнең беренче буласын сез генә хәл итәсез. Жырларын мин сағындым Таңнар отқан шақта құшлар кебек Урамнарға шығып қағындым Туған яғым сенің қадіріңді Шитке китке шоңладым Туған туфрак синнән бір қойшанда айрылмасын әдәм баласы Туған яғым синең қадіріңді шитке китке шаңладым Аяз Габитовның балачағы әлі дәвам итә. Димәк, күңеле вакыйгалары аның тагы да артачак әле. Шулай да егет берсен безгә сөйләп узды. Балачакта Аяз сатвасы фатирларының абыйларына бик матур итеп рәсем язып чыккан. Әти-әнинең ачуыннан бик курккан идем дип искә төшерде Аяз. Barmaqları bilen güye garmın dillerin sonu. Birsin o
Фәннур Зариповтан яхшы жашы шықса да, яхшы сақшы шықмас мұғайын. Балашақта аны пешен тұлған қамазны сақларға қалдырғанна. Әуіл қызықсынып қамазны қабыза. Қабызуын қабыза да, нишік сөндірге екенін білмеше, жинаят орыннан қаша. Қазір іске түшіру қызық, әуіл шақта қорқуымны білсәгіз, deyip сөйледі Фәннур. Бүгінгі хит парадыбызның 3-ші орынны яулаған жыршы сіздің экранларда. Alo, Alvina sen mi ney? Sen Amerika'da tügünmesin. Yara kötübüz. Alvina kaytan değil mi? Qaysi Albina? Mende gayli kızı var bit. Sana аны көптен айтқан ек бетінде қайтар жолында ұмытып қалдырайын қазір. Mene kaytay, yolga çıkkan 2 saatten kaytıp jitem değil. İyireşsin selamlarım Sina suygen yarıma Bulmağınğa yanımda Güne seni sağına Dünyada sen bulğanğa Hıyallarımı qanatılı Yaratam deyip qabatılı Günelim yazgatlı Dünyada sen bulğanğa Hıyallarımı qanatılı Yaratam deyip qabatılı Günelim yazgatlı Quyosh chiqmay, tong otmay, ko'may seni yaratmay, ko'nglimni g'azablay, suyusizing uzoqlay. Dunyoda sen bo'lg'anға xiyollarimni qanatlay, yaratam deb qabatlay, ko'nglim yazg'atlay. Dünyada sen bulğanğa Hıyallarımı qanatlay Yaratam deyip qabatlay Günelim yazgatlay Bildirişi hislerini Işkın uşak qabıza Alıp gidip yazıma Dörür idim nazıma Dünyada sen bulğanğa Hıyallarımı qanatlay Yaratam deyip qabatlay Günelim yazgatlay Dünyada sen bulğanğa Hıyallarımı qanatlay Yaratam deyip qabatlay Günelim yazgatlay Балашақ узғаш аны сағынып иске алабыз. Анан соң яшьлекне юксынабыз. Бүгінгісін қадірлерге ұнытабыз. Дуслар, ягіз, хәзерге минутта яшик. Бу минутта бәхетле булык. Һәм киләсе җырны тыңлыйк. Игътибар экраннарга. Яшьлек тавышы тапшыруның көмеш медален яулаган резидентны каршы алыгыз.
yarım Kütem meni seni rahmetim Kütem meni seni yarım Ышанасызмы юкмы, әменә Айрат Камалов балачакта бик шук малай булган. Кечкенә вакытта агач кашык тотып җырлап йөргәннәремне әлдә хәтерлим дип сөйләде Айрат. Ә без хәзер аның шын микрофонга җырлаганын карабызык. Игътибар экраннарга. Хит парадыбызның абсолют лидеры. Карыйбыз. Әрну булмас хызыр дөньям Яшәр өчен биргән түзем Бәхет юрап күзне буап Ныгыт салды язмыш үзе Артык янмый сүнмәйгәнем Uşak yana dörülep gündem Bəlur tuyğa jitmey bolmaz Aşığı yok alem, yok aləttüngəm Рәхмәт язмыш ушы кеше Минем бәхет кайдан белдең Аяз күккә карый күзләр Җылы учак ягып бирдең Артык янмый сүнмәйгәнә Uşak yana dörülep gündem Bəlur tuyğa jitmey bolmaz Aşığı yok әле tüngəm Безнең бәхетләйсән төсле Ява безгә күктән көлеп Илем бу яу язмыш үзем Ак бәхеткә куйды төреп Артык янмый сүнмәйгәнә Uşak yana dörülep gündem Bəlur tuyğa jitmey bolmaz Aşığı yok әле tüngəm Артык янмый сүнмәйгәнем Uşak yana dörülep gündem Bəlur tuyğa jitmey bolmaz Aşığı yok әле tüngəm Әлем yok әле tüngəm Резидентларны барладык, урыннарны билгеләдек, рәхәтләнеп аралаштык. Инде сау булашсак та була. Пока, дуслар, киләсе атнада шул ук урында, шушы ук вакытта күрешербез. Бүгенгә мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам.
Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.